Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Бүген 2 ноябрь иртәсендә зәңгәр экраннар аша сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телим. Һәр туган көн безгә яңалык алып килә. Үткән көннәр тарих битләренә уела. 2 ноябрь исә тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Шуларның берничәсен барлап алыйк. Бүген халыкара балет көне. Илебез балетының бай тарихы бар, һәм Россия балеты лаеклы рәвештә иң дәрәҗәлеләрдән булып санала. Бөтен дөнья балет көнендә биючеләрнең көндәлек репетицияларын туры трансляциялар аша теләге булган һәркем күрә ала. 1937 елның 2 ноябрендә Мәскәү Кремль каланчаларында кызыл якут йолдызлар кабына. Йолдыз эскизларын СССРның халык рәссамы Федор Федоровский иҗат итә. Йолдызлар төнлә генә түгел, көндез дә янып торалар. 1939 елның 2 ноябрендә СССРда беренче тапкыр хатын-кызларга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Валентина Гризодубова, Галина Осипенко һәм Марина Роскова ике моторлы Родина очкычында 26 сәгать 29 минут дәвам ителгән геройларча очыш өчен лаек булалар. Студиябызның бүгенге кунагы Татарстанның ат казанган артисты, күп санлы җырлар авторы Илназ Бах. Илназ, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр, Азилә, хәерле көннәр. Һәрбер телевизор караучыларга ялкынлы кайнар сәлам. Рәхмәт сезгә. Чынлап та җыр белән башланган иртә ул һәр чак уңышка итә. Шуңа да тамашачыларыбызның кәефләре тагын да яхшыргандыр дип 100% ышанып калам. Әле шуны әйтергә мөмкин булса, 27 ноябрьдә тагы да минем матур җырларны ишетәсегез килсә, минем тарафтан иҗат ителгән җырларны ишетәсегез килсә, 27 ноябрь Пирамида күңелләшү концертлар залында сезне барыгызны да көтеп калам. Менә бит әйтте дә бетерде. Чыннан да, кадерле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз Илназ Бахның иҗатына һәм әлбәттә шушы концертка багышланыр. Илназ балачак елларына әйләнеп кайтыйк әле. Менә шундый музыкаль, җыр телле Илназ нинди гаиләдә үсте икән? Дөресен әйткәндә бик гади, теге эшчән гаиләдә дип әйтик инде. Әнием минем гомер буе медицина өлкәсендә 50 елга якын ярты гасыр гомерен дип әйтергә дә була. Медицина өлкәсендә башлаган кеше. Әти инде ул минем балта остасы, агач остасы. Бүгенге көндә менә бөтен дөнья пластик тәрәзәләргә әйләнеп бетсә, элегрәк бит инде шундый матур наличниклар белән, матур узорлар белән, шул теге бизәкләр белән агачтан ясатырганнар. Әти инде менә шушы ишек рамнарын, тәрәзә рамнарын бөтенсендә үз куллары белән ясый торган. Бездә инде һәр вакытта да халык булды, кеше булды. Теге заказлар булды. Әни янына ширләп килсәләр, әти янына инде заказ артыннан теге шул тәрәзә рамнары, ишекләр артыннан килә торганнар, материал артыннан. Фидакар хезмәт куючылар гаиләсендә тугансың инде. Ике абыем бар әле тагын. Алар инде техник белгечләре күбрәк, шул бердән-бер шушлар арасында бер мин генә музыкальный. Гомумән алганда мин шушы музыкага баянга уртанчы абыем Нияз абый белән күбрәк кирип киттем дип әйтергә кирәк, чөнки ул шулай ук музыка мәктәбенә, сәнгать мәктәбенә йөрде. Һәм шушы сәнгать мәктәбенә йөргән чакта без аның белән гел өйдә җырлашадыр. Ул нидер, мин җырлыйдыр. Шуннан соң инде бераз үсә төшкәч инде теге мин дә укырга кергәч, шулай ук менә сәнгать мәктәбенә укырга кирдем. Анда 6 ел дәверендә укыдым. Укытучым Гайнетдинов Альберт Салахович, бүгенге көндә инде безнең арада түгел, урыннары җмакта булсын, бик яхшы укытучы. Ул мине инде менә шу гармон, баян, курай уен коралларында, халкыбызның менә иң милли уен коралларында уйнарга өйрәтте һәм бүгенге көндә дә мин Аллаһка шушы юл белән барам.
Хәзер инде үземнең артынан балаларым, малайлар кабатлый башлады. Теге бер дә ялгышмаганмындыр дип уйлыйм. Шуңа күрә әти-әниләргә рәхмәт, мине шулай итеп укытып, җыртып белем биргәннәр өчен. Ай, нинди матур сүзләр. Белемчә, сез бит 4 яшыгызда уйный башлагансыз гармунда, әйеме? Юк, 4 яшьтән түгел, 4нче класстан. 4нче класстан. Урам дөресен әйткәндә ул шулай булды. Урамда җегетләр белән, малайлар белән нәрсәгәдер бүлешә алмыйчымын, нәрсәдәндер сугышып кирдек тә, мин җигереп әнигә кирдем, әйтәм, бүтән урамга чыкмыйм. Бу малайлар янына әйдә киттек, Низамгат мәктәбенә менәбез дип, ничектер менә үземдә шундый теләк уянды. Һәм менә шул дәвердән бирле шушы мәктәптә 2 мәктәпне алып бардым инде. Гомум белем бирим мәктәбендә дә һәм инде сәнгать мәктәбендә дә. Менә бит. Менә тагын да шул инде бала чак елларын искә төшерсәк, Илназ, беренче нинди җыр менә сезнең күңелегезгә уелып калды? Балачактан уйнаган. Әйткәнемчә, шушы менә абый белән уйнап җырлый торган җыр, ул Субуйнан әнкәй кайтып килә дигән җырны ул уйныйдыр, мин җырлыйдыр, менә аннан соң инде әкренләп үзем дә шушыны теге русча әйтмеши подбир әйтә башладым бит инде. Шул Субуйнан әнкәй кайтып килә дигән җыр дип менә шуның хәле калган исә. Матур җырлар туыр, язарбыз, үземнән дә чыгып әйтәм инде, ләкин Субуйнан әнкәй кайтып килә шикелле шулай теге күңелгә, йөрәккә үтеп кергән андый җырлар бик сирәк булыр инде. Әйе. Аннан соң инде югары уку йорты шулай бит әйеме? Ул елларда төшерелгән. 9нчы классны укып бетергәннән соң музыка училищесына кирдем, Ахвадиев исемендәге, анда 4 ел вокал бүлегендә Мулланур Габитов дигән укытучыда укыдым. Шуннан соң инде шушы музыка училищесын тәмамлаганнан соң Татар теле әдәбият факультетына педагогик университетка укырга кирдем. Ул 2005 еллар инде. Шуннан 2005 елдан алып 2000 ел 8 һәр 5 ел укыдым шушы факультетта. Шуннан 3 ел аспирантурада Фуат Галимуллинда һәм инде менә шушы укыган чорда ук шушы эстрада юлы белән кирип киттем дип әйтергә була. Аннан соң инде шушы теге Баш медиа компаниясе белән матур гына әйтер балар белән бергә күмәкләшеп эшли башладык, төрле концертлар, төрле чыгышлар һәм бүгенге көндә менә шулай хәзер иҗаттабыз һәм бер истәлек сөйлим әле. Гадәттә бит инде уку йортына укырга кергәндә, менә ул уку йортында кемнәр укыган икән дип карыйсың бит инде, әйме? Уку йорты белән танышып йөргәндә, мин сезне коридорда күрдем. О, Илназ Бах үзе шушы уку йортында укый икән дип, менә бу беләсезме 2000дә 10нчы еллар булгандыр. Әйе, менә шул аспирантура чырларында булган инде 8нче елларда инде тәмамладым. Теге гомумән 5 еллыгын дип әйтик. Шуннан соң менә шул аспирантураларда һәм шушы безнең бит мизгел яшьләр халык театры бар, шунда да менә катнашып укып бетергәннән соң да барбер институт белән минем ара өзелмәдән беренче ел дәверендә. Менә бит ничә кешегә сез үрнәк булдыгыз, Илназ. Тик шулай да менә әйткәнемчә укытучы юлын сайламагансыз, әйме? Эстрадага кирип киткән. Укытучы юлын сайламадым дип бик теге сайлыйсы килмәде дип әйтә алмыйм. Уйлар булды димәк, әйме? Уйлар бар иде, әмма дә ләкин мин менә шушы эстрада юлы белән киткәч, аңа беренчедән минем вакытта җитмидер. Мәктәп белән шөгыльләнергәме, концертлар белән чыгып китергәме. Ул вакытта теге бик кызу концертлар чырые, теге әйтик инде күмәк концертларда буладыр, аерым сольный концертларда булгалыдыр. Шуңа ул вакытта укытучылыкка бик теге тартылмамдыр. Хәзер бүгенге көндә миңа инде бик күп сорау бирәләр, теге бик күп кая барсаң да ничә хәзер сез укытучы түгел, ничә мәктәпкә барасы киләме, килмиме дип сорау бирүчеләргә бүгенге көндә, бүгенге заманда теге балалар белән эшләү авыр түгел. Ләкин балаларның әти-әниләр эшләве авыр, шуңа күрә минем барасым килмәде. Мин аңа түзмим. Аңлашылды. Илназ, без бит әле сезне бик күп санлы җырлар авторы буларак та беләбез. Менә бер интервьюзда укыган идем, гадәттә җырлар юлда барганда туа дип әйткәнсез сез. Юлда барганда. Хәзер дә шулаймы? Үзгәрмәдеме? Бүгенге көндә юк, үзгәрде. Юлда барганда тумый, чөнки бик күп вакытта балалар белән барырга туры килә, я кунакка, я әйтик баба, әби бабайларга. Я эш белән барганда шунда балаларны калдырып китәбез инде әти-әниләргә, аларга рәхмәт, әби бабайларга. Юлда барганда инде алар балалар булганда, анда җыр кайгысы түгел. Машинада шаугыр, сабантуй. Күп вакытта менә элегрәк юлда барганда, аннары үзем генә калганда ничектер менә шундый теге менә күз шикелле моңсурак көннәрдә тугал итергән инде ул җырлар. Иң беренче җыр инде ул шушы укыган чорда, студент вакытта лекцияда туды, сүзләре, кайткач бераз гитара белән көйләп җибәрдем дә, шуннан соң инде теге гомумән алганда шушы тулай торакта оешып бетте бу, җегетләр белән бергәләшеп шунда бергә укыган, бергә торган җегетләр белән һәм менә шу аңлай йөрәгем дигән җыр килеп чыкты инде. Фәнил
деген дустым бар, арчада шушы аңлай йөрәм дигән җырның клибын төшердә дә ул шулай инде үзенең ярдәме белән булышты, ярдәм итте. Әмма дә ләкин шулай безнең арада түгел инде ул җегет бик иртә китеп барды. Урынына җмакта булсын шушы Фәнил достым китеп баргач та бер күрешү үзе бер гомер дигән җыр чыкты, күңелемдә туды. Дөресен әйткәндә бу көй бар инде, ләкин башка сүзләргә. Шуннан соң менә ничектер шушы китапларны актарып, бераз гына шушы сүзләр белән аралаштырып йөргәндә бер күрешү үзе бер гомер дигән Радик Муслухов Башкортстан якларындагы Яркәй авылындагы яшәүче бер олы абзый инде ул. Шуның сүзләре кулга килеп ләкте һәм менә бу нәкътә көе сүзенә, сүзе көенә тәңгәл килгән җырларның берсе булды. Менә бер күрешү үзе бер гомер. Шулай яганы кая барсам да, кайда гына булсам да күбрәк өлкән булын инде. Әйдә шул җырны җырлыйга дип. Чөнки халыкның, безнең милләтнең авызының телендә, халкыбызның телендә ул да булса турып басалар да, менә бит җәмәгать җыелганбыз, бер күрешү үзе бер гомер дип, бөтен кеше шулай дип әйтеп куя. Ул җырны ничек җырламыйсың инде мәҗлестә шулай бит. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан үзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешү үзе бер гомер. Менә бу хитлар язуның уңышы нәрсәдә икән? Бүгенге көндә акчада. Бүгенге көндә ротациядә яшерен батырын түгел, чөнки радио аша, телевидение аша әгәр дә синең җырларың һәр вакытта яңгырый икән, ул хитка әйләнә. Элегрәк инде ул җырның мәгънәсе бар, җырның сүзенә, җырның көенә, башкаруына, иштәлегенә барсына игътибар бирә торганнар. Бүгенге көндә инде җырның мин әйтмим, бөтенесе дә мәгънәсез, бөтенесе дә теге көйсез дип инде, ләкин араларында шундыйлар бар. Ләкин шушы бераз гына теге иштәлексезрәк җырларны радиодан күп тапкырлар тыңласаң, җыр ошый башлый инде. Матур җыр икән дип әйләнеп. Юк, сезнең очракта түгел. Сезнең очракта түгел, чөнки сезнең җырларыгызның сүзләре дә мәгънәле, көе дә йөрәккә үтеп кала. Без шулай тәрбияләндек, чөнки менә хәтерләсәгез, күп кеше минем белән килешер. Элек иртә белән уянуга авылда бердән-бер радио эленеп торыр стенада, ул бер генә канал белән, шуның белән тавышлы ябыла, шуның белән тавышлы ачыла дигәндәй, һәм шуннан ачып җибәрәләр, анда Илһам абый инде. Иң беренчеләрдән булып иртә белән Татарстан сөйли дип Фуат Галимуллин сөйли торган инде. Аннан соң инде башкалары китә, башка тапшырулар. Без менә шушы мәгънәле җырларга тәрбияләнеп үстек, шуңа күрә мин шулай дип уйлыйм, мәгънәсез җыр язу бердә килешмәс инде ул. Менә сез инде әкренләп кенә кирип киттегез шул мин сорыйсы темага, гаиләгез турында да сөйләшеп алыйк әле. Чөнки менә соңгы вакытта бик еш ишетәбез Камил Бах исемендә яңгырый башлады, колакта бар. Улыгызның уңышларын күреп сөенәбез. Әйтәләр бит, оясында ни күрсә, очканында шул булыр дип. Димәк инде сез менә шу үзегезнең гаиләгездә алган гаилә үрнәген инде хәзер үзегезнең гаиләгездә күрсәтәсез. Гармунга бик тә кирип китте дип әйтергә була, чөнки ул әле бер баян белән генә түгел, менә шу берничә төрле хромкасында, тальянында, минорка дигән бар инде, шулай ук тальян гармуннарда менә 4-5 төрле гармунда уйный, Аллаһка шөкер. Өйдәгеләрем биетә, энекәшләрем биетә, һәм кичкенәсе абысына карап, иң кичкенәсе Курайда уйный, бергәләшеп уйныйлар. Ансамбль бездә гел Сабантуй янда концерт кич сайын машинада кайтканда ук. Һәм инде шуны әйтәсе килә, Камилнең аның шунысы сөендерә, ул теге нотага карап кына түгел, менә мин аңа гел әйтәдем, улым, кеше нәрсә җырлый, шуларны өйрәнергә кирәк. Шул халык нәрсә кирәк, шулай гел нота белән генә түгел. Һәм менә шуларны телевизордан карап, шуларны өйрәнеп, төрле хәзер мин моны күтәреп бардым, менә искә төште, күтәреп бардым мәктәптән, юк, садиктан булдым икән, садиктан булдым, балалар бакчасыннан күтәреп бардым Илһам абыйны Шакирны озатырга. Чөнки вакыт туры килде. Балалар бакчасына алырга да кирәк. Һәм шул вакытта Илһам абыйны да озату очраклары үзем белән алып киттем. Һәм шуннан барганда бөтен кешенең дип уйлыйм, Илһам абый киткән чакта радиолардан да кабытсаң гел Илһам абый җырлары барды. Һәм анда менә шул ой әле бик еракта идек без дигән җырны тыңлап барадыр. Аның бит бар матур җыры. Илһам абый үзе бер матур иттереп бер малай торган җирләре. Моны кем җырлый әти, моны кем җырлый әйтә Илһам абый. Без кая барабыз? Менә әйтәм Илһам абый шулай булган, әйтәм шуны озатырга барабыз. Шуннан соң мәктәптә булган инде бу димәге. Шуннан соң ул укытучысына барган да шушы җырның нотасын сораган.
шушы җыр кирәк дип. Шуннан соң ул аны кайтып җайлап кына өйрәнә башлады. Ноты белән телевизордан куя, тыңлый, Илһам абыйны тыңлый, шулай иттереп менә нары бабайлар молодец улым, молодец дия аңа һаман да теге көч бирделәр. Һәм менә шы Илһам абый җырыннан башлады җайлап кына. Бүгенге көндә барбар алай ук сөендерә, менә уже матур гына иттереп шушы теге әле училищедагы әсәрләрне уйный торган студентлар ул бүгенге көндә мәктәп программасы белән менә башкара. Шунысы сөендерә инде, менә теге күңеле генә кире кайтмасын. Уртанчысы Рамил ансы инде безнең шулай гармонга абыйларына карап, абысына карап кызыгып йөри башлаган, әмма ләкин мин аны сиздем, әйтәм, улым, гармон синеке түгел. Без инде ел буена шул бер ике көйне уйнап азапланып карадык та, шуның белән булмады, улым, әйтәм, синеке түгел, ләкин ансы спортка бик тә мөкиббә, менә бүгенге көндә хоккей белән бик каты хоккей белән мауга, хәтта хоккейны телевизордан карап утырганда, Акбарстан ясай инде карап утырганда Радуловның киемнәрен киеп, шулай итеп диванда шулар өчен теге җан атып утыра, шундый менә кичкенәсе мен әйткәнемчә инде шулай ук балалар бакчасын тәмамлаган чук, сәнгать мәктәбенә йөри башладык абыйсы артыннан. Абыйсы белән бергә бер вакытка ничектер туры киләләр ялар. Шунысы инде 1нче класска укырга кергәндә сәнгать мәктәбенең 1нче классын тәмамлаган инде Курай белән һәм бүгенге көндә дә бик матур гына уңышлы гына уйный, шулай ук төрле әсәрләр уйный, халык көйләрендә уйный, классик әсәрләрендә менә башкарырга маташалар инде җайлап кына укытучылар әйбәт. Шунысы әйбәт, чөнки теге әйдә булсын өчен генә дип өйрәтми укытучылар, дөрестән дә булсын, бу моны башкарып чыгарга тиеш дип, теге совет заманындагы шырындагы закалка белән укыткан укытучы, аңа инде менә 73-ләр, 74 тирәселәрен, шуңа күрә Сагыйт абыйларына бик зур рәхмәт, әгәр дә карасалар, чын күңелдән рәхмәтне җиткерәм. Барлык укытучыларга да. Искиткеч. Шундый күңелле сөйләшү булды бу безнең Илназ. Чынлап та шул кадәр тиз генә үтеп китте вакытыбыз. Һәм инде тагын бер тапкыр тамашачыларыбызга искәртеп әйтик. Әйе, бүгенге тапшыруга чакыруыбыз өчен бик зур рәхмәт. Әлегә шушы телевизорны карап утыручыларга тагын бер кат рәхмәт, үзләренең вакытларын сарыф иткәннәр өчен. Сезне барыгызны да әгәр дә теләсәгез, мөмкинлегегез булса, киләсегез килсә, теләгегез булса, шулай бит инде 27 ноябрь көнне Пирамида күңел ачу концертлар залында үземнең туган көне уеннан уңайнан оештырылган концертыма чакырам. Әлеге концертта шулай башка минем иҗатташ дусларым да, сәхнәдәш дусларым булачак. Алар инде минем тарафтан иҗат ителгән җырларны башкарачаклар. Шулай гаиләм белән, улларым да менә әгәр дә кемнәр күрмәгән, кемнәрнең күрәсе килә, тагын бер күрик әле дип, әгәр дә күрәсез килә, улларым да шулай чыгышларын күрергә мөмкин. Бик зур рәхмәт. Көтеп калам барыгызны да. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде тапшыруыбызны Илназ Бах башкаруында җыр белән